Hayırlı kün, muhterem cemaat, galimler, din ehilleri, İjbubi, avılı, halkı. Bugünkü çara ul barımız içinde kütüp alıngan çara deyip attım ben. Men özüm şulay kabul etem, çünkü görüp turabız, biz bütünley яңа bir planetaga эләккән кебек йөрибез карап. Тере тарих аяк астында да, күз карашы җитәрлек җирләрдә дә. Шушы тарихыбызны барлау гына да, аның киләчәге турында мен соңрак әйтермен. Менә шушы тарихны барлау һәм саклау ул бүгенге көннең иң актуаль мәсьәләләренең берсе. Bütün халыклар да үзләренең тарихларын барлый. Bütün халыклар үзенең үткәндәгесе белән киләчәген һәм бүгенгесен бәйләү белән шөгыльләнә. Шөкер, безнең киләчәк буынга тапшырырлык багажыбыз бик зур. Без әле bütün шәхесләребезгә дә барып җитә дә алмадык. Ә инде шул шәхесләр тудырган мөхитне әле без яңадан тормышыбызга кайтару белән әле шөгыльләнә башладык кына дип әйтергә кирәк. 90-нчы еллар һәм 2000-нчы еллар безгә шактый мөмкинлек бирде милли рухыбызны тазартырга. Менә шушы тарихны яңадан кайтару, дини тарихны, дин белән бәйләнгән тарихны бигрәк тә ансы инде Совет чорында бик җентекләп юк ителгән тарихыбызны. Менә шуңа күрә дә әлбәттә биредәге йортлар, мәдрәсәләр инде күргәнебезчә әлегә барыбыздан да район җитәкчелегеннән бигрәк тә, республика җитәкчелегеннән дә ярдәм көтеп яталар. Бу биналарын саклау, бу биналарда булган тормышны яңадан киләчәк буыннарга сөйләрлек дәрәҗәгә китерү ул безнең иң төп бурычларыбызның берсе. Шуңа күрә дә бүгенге менә конференциядә бик мәртәбәле галимнәр катнаша, шушы Ижбубиның тарихын язган галимнәр, китаплар язган, әнә кергән җирдә күпме китаплар шушы Буби тарихына, Буби мәдрәсәсе тарихына гына багышланган китаплар. Бу инде милләтебезнең бүгенге торышы. Biz dinli халык, иманлы халык, biz китаплы халык. Менә шушы бер авыл тарихына, бер мәдрәсә тарихына багышланган китапларның гына да менә шулай соңгы 30-40 ел эчендә күпме чыккан китаплар. Бу инде безне чыннан да китаплы халык икәнебезне күрсәтә. Без бик күп җирләрдә булабыз, халкыбыз турында, халкыбызның менә шулай укымышлы булу турында biz түгел, безгә башка милләтләр сөйлиләр. Менә без берничә ел элек президентыбыз визиты вакытында Төркиянең президенты утырган җирдә, анда bütün дәүләт эшлеклеләре, bütün министрлар, барсы да хөкүмәте катнашында узган шушы очрашуда тышкы эшләр министры Давыт Аглы, улардан соң хөкүмәт җитәкчесе булып торды. Менә ул Булай дип сөйләде. Без 90-нчы еллар башлангач bütün төбәкләрне, милли республикаларны, милли төбәкләрне, милли дәүләтләрне барысында йөреп чыктык. Без шуны күрдек. Татарлар китаплы халык диде. Без кайда гына барсак та, мәчеткә керсәк тә, бүтән җирләрдә, уку йортларында кайда гына барсак та китап. Без бер халыкта да бу хәтле китапка мөнәсәбәтне, китапка җылы мөнәсәбәтне күрмәдек дип сөйләде. Менә ул үзе дәүләт тоткан халыкның тышкы эшләр министры сөйли. Шуңа күрә дә әлбәттә безнең горурланырлык әйберләребез җитәрлек. Менә бу Ижбуби мәдрәсәсе белән бәйләп тә мин шуны әйтә алам. Безгә бу тарихны өйрәнәсек һәм яңадан гамәлгә кайтарасы. Монда дин әһелләренең тоткан урыны бик зур. Без моны шулай дип бәялибез. Аллага шөкер, менә соңгы елларда инде 30 еллар актив эшләү нәтиҗәсендә
Biz bütün Татар Конгрессы шушы дини ишмалар белән бергәләшеп эшлибез. Бер нинди безнең максатларыбыз шулай ук дини ишмалар нинди максат белән эшли. Без милли ишмалар шулай ук кулга-кул тотышып, bütün төбәкләрдә, bütün җирләрдә Татарстаныбызда булган dinimizning tip tutgan урынын яңадан гамәлгә кайтару. Шөкер, мондый җирләр җитәрлек. Менә Рафик әфәнде әйтеп үтте, Ишбуби мәдрәсәсенең роле турында ул чыннан да зур шәһәрләрдә, Оренбурларда, Уфаларда, Казаннарда ачылган һәм эштәгән атаклы мәдрәсәләр дәрәҗәсенә менеп җиткән мәдрәсә булып халкыбыз тарихына кергән уку йорты. Ул бер гаиләнең уңышы гына түгел, бу халкыбызның уңышы. Ул гаилә бик зур эшләр эштәгән, ул тарихыбызга кергән гаилә. Менә шулар чорында шушы алар идеясы белән эштәнгән эшләрне хуплап, шунда балаларны китереп, шуны тәрбияләүгә аларның керткән өлешен зур иттереп раслау, ул милләтебезнең бик зур уңышы ул чордагы. Безгә менә шушы биеклектән төшмичә milli ruhыбызны, dini кыйблабызны менә шундый дәрәҗәдә алып бару кирәклеге бүген көн кебек ачык. Без әле тора бара, менә туризм дип әйтәбез. Туризм бит ул Казан өчен генә түгел. Казанга инде 3 миллионга якын турист килде. Берничә ел эчендә 10 ел элек кенә башланды бит әле бездә туристлар шаукымы. Менә шушы чор эчендә Казанга Казанны күрә килгән милләттәшләребез, Казанны күрә килгән ватандашларыбыз, Казанны күрә килгән чит ил мәмләкәтләреннән барсы да тел шатлатып Казан турында искиткеч матур сүзләр сөйлиләр. Бу әлбәттә моны аңлап утыралар, барсы да аңлыйлар. Мәскәүдә дә, бүтән төбәкләрдә дә бу беренче чиратта милләтебезнең уңышы. Чөнки мөхит бит ул тудырыла шушы рух нәтиҗәсендә. Әгәр дә безнең рухыбыз тазалык була икән, безнең мондый уңышларыбыз киләчәктә тагын да зуррак булачагы көн кебек ачык. Менә шушы туризмны біз ауыл җирләрендә, безнең бик күп авылларда тарихи мәчетләр бар. Алар акрынлап кына булса да торгызыла. Менә шушы атаклы шәхесләр, дин әһелләре чыккан авыллардагы мәчетләр, мәрҗәни укыган мәчет, мәрҗәни яшәгән чыккан авылдан һәм башка күп дин галимнәре, безнең 100-гә якын дин галимнәребезнең хезмәтләре бөтен ислам дөньясына билгеле. Бу безнең бик зур байлыгыбыз. Менә шуңа күрә дә безнең Казанда Ислам институты Рафик Мөхәммәтшин җитәкчелегендәге бик зур уңышлы итеп эшли. Ул илдәге иң уңышлы эшләүче институтларның берсе бүгенге көндә. Бу өлкәдә моны яшереп торасы юк. Аның чыгарган укучылары, аларның бетергән укучылары бүгенге көндә бик күп җирләрдә имамнар, яңа ачылган Болгардагы Ислам академиясына да керүчеләр шушы Ислам институтын бетергән шәкертләр. Бу шуңа күрә дә безнең күп әйберләребез яңадан торгызылып килә. Бу өлкәдә уңышларыбыз бар. Әлбәттә, монда biz Татарстан гына түгел, Татарстаннан читтә тарихи мәчетләр дип атыйбыз без аларны. Татарлар салган мәчетләр күбесе, татар байлары, татар эшмәкәрләре, татарлар төзегән мәчетләр, хәтта чит илләрдә, ул Россия төбәкләрендә генә түгел, Ефәк юлына урнашкан Семипалатларда, Урумчыларда, Кытайда, Каргалыларда бу мәчетләр безнең тарихи мәчетләр булып, татар байлар салган мәчетләр бүгендә күбесе гөрләп утыра, бер җитешмәгән ягы бар. Әлбәттә, без имамнарны әзерләп җиткерә алмыйбыз. Имамнары татар мәчетләре булса да, күп җирләрдә татар имамнар булмау сәбәпле башка халыклардан имамнар булып билгеләнәләр. Ләкин бу барыбер татарлар салган мәчетләр булып тарихы язылган, алар аны беләләр. Шуңа күрә дә бу мәчетләрне саклау гына түгел, шушы мәчетләрне бергә берләштереп, буларга шундый туризмны оештыру безнең киләчәктәге бурычларыбыз дип саныйм мин. Мондый эшчәнлек булачак. Безнең
тарихи ядкәрләр, бигрәк тә Болгар, Үкәк, Себердәге Искер, Алтын Урданың башкаласы сарай бәркеләр, алар барсы да татар эзе калган, татарның тарихы сакланган җирләр. Булар барсы да безнең планнарда бар, булар берләшәчәк, бер бөҗрага берләшеп, шушы урыннарда татарларның тарихы булган җиргә кызыксынучы туристларны йөртү киләчәктә булачак дип уйлыйм мин. Шуңа күрә дә мин менә бүген кыска тотты сүзен, ләкин район башлыгына мин шуны әйтәсем килә. Бу Ижбубиның тарихын, Ижбуби мәдрәсәсенең тарихын, бу авылның айрым статусын билгеләү бик урынлы. Мин аны шулай булачагына күптән уйлап йөридем. Менә моны сез үзегез күтәргәнсез. Безнең яктан, менә Ислам институты ягыннан, безнең бөтен татар конгрессы ягыннан һәм без әлбәттә хөкүмәт белән бу мәсьәләдә эшләячәк, үзебезнең фикерләрне җиткереп, бу тарихны безгә бергәләшеп күтәрергә кирәк, диешле дәрәҗәгә. Бу сезнең дә иҗатлыгыгыз, районның әлбәттә туристлар китерерлек монда, әгәр дә күрсәтерлек объектлар тиешле дәрәҗәгә җиткерелә икән, әлбәттә монда туристлар киләчәк, юллары әйбәт, бернинди дә ерак дип карарга кирәкми. Бу ерак түгел, 300 чакрым, бернинди дә авырлыгы юк. Утырдың да килдең, заман шундый. 1000 километрга баралар карарга. Шуңа күрә дә, әгәр дә без моны бергәләшеп җиренә тыргыза алабыз икән, Ижбуби мәдрәсәсенең тарихын карарга килүчеләр булачак. Безнең дин тотучы милләттәшләребез елдан-ел күбәя бара. Безнең Казанга килүчеләр күбәя бара. Без һәр елны Казанга 1000дән артык дин әһелләрен, имамнарны җыябыз. Алар белән һәр елны президентыбыз катнашып, алар белән очраша, алар белән аларның фикерләрен тыңлый. Безнең тыргызасы әйберләребез, яңадан барлысы әйберләребез әлегә бик күп. Шуңа күрә дә һәр җирдә, һәр төбәктә, бу Себер җирендәме, Идел буйларында, Уралда, һәр җирдә безнең саклыйсы йортларыбыз да бар. Ул мәчетләр, мәчет булмаса безнең элеккеге байлардан калган йортлар, аларның кайберләрендә бүгенге көндә инде татар мәдәният үзәкләре эшли, кайберләре әлегә тапшырылмаган, ләкин барысы да бер мөхитне тудыруга ярдәм итәчәк һәм без бу шундый байлыкка тарихи яктан хуҗа булуыбыз белән без әлбәттә бәхетле халык. Безнең бүгенге мөхитебезнең нигезендә шушы үткән гасырларда милләттәшләребез тудырган шушы йортлар, шушы гыйлем йортлары, мәдрәсәләр, шушы мәчетләр, алар барсы да безнең рухи байлыгыбызга керә. Бүгенге конференцияда катнашучыларым мин менә бүгенге очрашу белән шушы атаклы Ижбуби авылында очрашуыбыз белән котлыйм. Без әлбәттә барыбыз да фикердәшләр, шулай дип уйлыйм. Киләчәктә дә менә шулай бердәм булып мондый чараларда катнашсак, ул әлбәттә безнең теләкләребезнең берләшүе булыр. Рәхмәт сезгә. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты Татарстан Республикасы Әгерҗе муниципаль районы Ижбуби авыл җирлеге башлыгы Вахапов Раиф Рафинат улына тапшырыла. Бөтен дөнья татар конгрессының шундый ук рәхмәт хаты Татарстан Республикасы Әгерҗе муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Гыйльметдинова Римма Ринат кызына тапшырыла.
Milletimiz oldundagı ulu hizmetlerin iske olup, Totar halkının tilin, medeniyetini üstürüde, guruf gadetlerin soklap kolda başkargan zur işleri için, bütün dünya Totar Kongressinin rahmet xotu, Tataristan Respublikası, Egirji Municipal rayonu Tarihi hem Medeni Mirası Muzeyinin filialı, İşbubuy Oğul Tarihi Muzeyi direktoru Jamitova Gülnaz Filiz kızına topşırıla. Bütün dünya Totar Kongressinin şundayuk rahmet xotu, Tataristan Respublikası, Egirji Municipal rayonu Tarihi hem Medeni Mirası Muzeyinin filialı, İşbubuy Oğul Tarihi Muzeyi müdürü Hismatullina Alsu Fuat kızına topşırıla. Bütün dünya Totar Kongressinin şundayuk rahmet xotu bilen Tataristan Respublikası Egirji Municipal rayonu İşbubuy Oğul Medeniyet Yurtu direktoru Hamidullina Gülnar Nurullah kızı buleklene. Milletimiz oldundagı ulu hizmetlerin iske olup, Totar halkının tilin, medeniyetin üstürüde, guruf gadetlerin soklap kolda başkargan zur işleri için, bütün dünya Totar Kongressinin rahmet xotu, Tataristan Respublikası, Egirji Municipal rayonu İşbubuy Oğul Medeniyet Yurtunun bizevşi ressamı Muhammedşin Kamil Mansur uluna topşırıla. Bütün dünya Totar Kongressinin şundayuk rahmet xotu, Tataristan Respublikası, Egirji Municipal rayonu Tarihi hem Medeni Mirası Muzeyinin filialı, İşbubuy Oğul Tarihi Muzeyi metodisti Mannapova Nuriye Raif kızına topşırıla. Milletimiz oldundagı ulu hizmetlerin iske olup, Totar halkının tilin, medeniyetin üstürüde, guruf gadetlerin soklap kolda başkargan zur işleri için, bütün dünya Totar Kongressinin rahmet xotu, bir tuğan bubilar isimindeki İşbubuy Gumumi Urta Bilim Biru Mektebinin direktoru Badakhshin Ravil Nevit uluna topşırıla. Bütün dünya Totar Kongressinin maxsus bölegi bilen Tataristan Respublikası, Egirji Municipal rayonu Tarihi hem Medeni Mirası Muzeyinin filialı İşbubuy Oğul Tarihi Muzeyi buleklene. Bu bülekler elbette kileşekte biz birge işlerge tilegimiz var degenini bilgirte. Biz kileşekte sizin işçilik turunda büyük itibar bilen küzeteşek biz hem elbette yardımda iştirak edeceğiz. Rahmet sizge.